12 sentyabr barcha musulmon xalqi uchun ulug' bayram Qurban g'oyiti. Ul urazadan so'ng 40 kun uzg'ash bayram etiladi. Qurban g'oyiti barliq musulmonlarni birlashtiradi, yaqin ayta. Mu'min qardoshlarimiz Alloh rizoligi uchun qurban chalashak. Bayram o'ng'ayidan siy ne'mat to'la tabanlar azirlanashak. Qurban iti muhtojlarga ham yorlilarga taratilashak. Rayonimizning masjidlarida g'oyit namozi 5 soat 30 minutda o'qilashak. Bozor yana masjidida bu kunni uramda bayram tabani azirlanir deb kütüle. Jimish, qosh tili, istel tirali qunaqlar ham tobin to'lisi ni'mat. Sufiya Mahmutovda bugun osh majlisi. Turda Qur'on o'qiylar, borliq сөйләгән вагызларда Qurban g'ayitine borib to'tasha. Qurban g'ayiti bizga bek zo'r ahamiyatga ega indi. Chunki bütün musulmonning zo'r bayrami bitin ul. Badarlıklar yasıyız indi yakın kişilerimizge, bağlarımızga. Onlar da şu bayramni bilip üstsinler. Nişik şu bayramni devam eterge, nişik alıp barga. Şunun bilen bir kitap alabız biz anı. Быйыл Qurban g'ayiti 12 sentyabrga туры килә. Ул уразадан соң 70 көн узгач бәйрәм ителә. Мөмкинлеге булган кеше бу көнне Qurban чалдыра. Qurban итеп бөтен әгъзаларда урында булган уртача яшьтәге хайван алына. Ит эчелешкә бүленә. Бер өлеше фақирләргә, берсе туганнарга, бер өлеше хуҗаның үзенә кала. Qurbanны быйыл шалдыра алмыйбыз, конечно, былтыр тиге жылларда шалдырдык. Быйыл шалдырып булмый әле, быйыл мәшәкатьле җылыбыз. Qurban безнең өчен бик зур бәйрәм. Аны без китеп алабыз, озатабыз. Аның өчен бөтен кеше җыйнадыр инде, мөселман булган адәмнәр. Бөтенесе шуның хәтле китеп алына торган бәйрәм бит инде. Ураза бәйрәме белән Qurban бәйрәме алар бит инде бик зур бәйрәмнәр безнең. Qurbanны 3 көн дәвамында 12сеннән алып 14 сентябрьгә кадәр чаларга мөмкин. Малны кояш батканча чалып өлгерергә кирәк. Бәйрәм көне районыбызның барлык мәчетләрендә гает намазы укылачак. Иртәнге намаз 4 тулырга 15 минутта, гает намазы исә 6 яртыда булачак. Без әле менә кичерәк чакта да иләрне чистартып чыгарайдык, иләрне юып, кирләр юып, бөтен тәрәз пәрдәләрен җуып, без шушылай китеп алайдык. Кичкенә чактан ул безнең инде күңелебездә бик зур бәйрәм санала. Хәзер менә инде Аллага шөкер, ул инде ял көне дә иттеләр инде. Бу көнне Кариев урамда төзелеп килүче Миңлегөл мәчетендә дә гает намазы укылачак. Базар янындагы мәчеттә исә бәйрәм уңаеннан пылау, шулпа һәм бәйрәм табыны әзерләнәчәк.